Исән мисез? Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәт чираттагы мобилизацияләнгән ир-егетләрен озатты. Көзге ярминкәләр дәвам итә. Колабыз халкы заманча театр төрләре белән таныша. Әлмәттә өлешчә мобилизацияга эләккән ир-егетләрне озаттылар. Батырлар өчен оркестр катнашында оештырылган тантана Нефтче мәдәният сараенда узды. Сәгать 6 тулган шук мәдәният сарае каршында кеше күпләп җыелган. Якыннары урамда мобилизацияләнгәннәр Нефтче эшендә кирәкле документларны тутыра. Алар өчен психологлар һәм юристлар эшли. На сегодняшний день самым актуальным вопросами, Бүгенге көндә иң актуаль сораулар кредит бирү һәм социаль ипотека мәсьәләләре булып тора. Чөнки бу төп сораулар бирдә калучы гаиләләр өчен бик мөһим. потому что эти вопросы, эта тема будет тематика касаться их семей, которые остаются здесь. Документлар тутыргач, һәр мобилизацияләнгән әлмәтлегә кыр шартларында кирәк булган әйберләр тутырылган чемодан тапшырыла. Егетләр өчен өстәл әзерләнгән, үзләре белән юлга ризык һәм су бирелә. Һәркемдә көчле рух, ватанпәрвәрлек хисе сизелә. 2 ел элек Артур Оренбург өлкәсендәге Тоцк полигоныннан кайта. 25 яшьлек егет 2018-2020 елларда анда контракт буенча пехотада хезмәт итә. Повестка аңа җомга көне килә. Килгәч тә әзерләнә башладым. Контракт буенча хезмәт иткән сәламәт барыбер алып китәчәкләр. Шуңа баштан ук әзерләндем. Барып йөреп кайтам, бәхет елмайса, бикмак алып кайтырмын. Сергей Елхов транссервиста шофер булып эшли. 97-99 елларда армиядә хезмәт иткән вакытта Птур танкка каршы идарә ителә торган ракета хисабы командиры сугышны да уза. Настрой боевой, опыт с 99-го года, со срочной службы, с Дагестана, с Чечни. Хотел бы передать привет нашему комдиву, который сейчас является... Безнең командир Дагестан Республикасы башлыгына сәлам әйтәсем килә. Зур сәлам аңа. Без аны нык хөрмәт итәбез һәм исән-имин әйләнеп кайтуыбызга ышанабыз. Барысы да тәртиптә булачак. Вернемся живыми и здоровыми. Все будет в порядке. Район башлыгы Тимур Нугуманов булган сорауларга җавап бирде. Хәрби бурычны төгәл һәм сыйфатлы үтәүне сорады. Тимур Нугуманов штаб кайнар линиясе эшләү турында искә төшерде. Мобилизацияләнүчеләрнең балалар бакчасына йөрүче яки мәктәптә укучы балалары булган чакта ашау өчен түләргә кирәк булмавын, ә үзләре артыннан эш урыннары сакланып калуын хәбәр итте. Практически все работодатели принимают уже решение о выплате. Барлык диярлек эш бирүчеләр бер тапкыр бирелә торган түләү бүләкләү турында карар кабул итә. Компаниясына карап, ул 20 меңнән 100 мең сумга кадәр тәшкил итә. Һәрберегезнең эш бирүчесе белән аерым эш үткәрәчәкбез. Һәрберегезгә ул түләү булуына ирешәчәкбез. Добьемся того, чтобы каждому из вас эта выплата была произведена. Оркестр юаныч сүзләр һәм якыннар белән саубуллашу өчен берничә мизгел. Һәркем изге теләктә, исән-имин очрашу насыйп булуын тели. 2 автобус әлмәт егетләре Казанга кузгала. Танк училищесында алар өйрәнү һәм хәрби әзерлек узачак. Аннан соң гына махсус операциягә китәчәк. Колабызның профессиональ күллиятендә әнием пироглары акциясы үтте. Хәрби тараф булмаган әлмәтле мобилизацияләнгән егетләргә камыр ризыгы тапшыра алды. 1000-гә якын пирог һәм 300-дән артык шәк-шәк җыелды. Колабызда көзге ярминкәләр дәвам итә. Гадәттәгечә ул шимбә иртәсендә уза. 4нче авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре ярминкәсенә без дә барып кайттык. Шупай авылы умартачысы Гамир Идрисовка 73 яшь. 30 еллык тәҗрибәле умартачының бүген 50 башка якын умартасы бар. Менә быел бик әйбәт булды. 2 тонна ярымнан артыграк җыелды. Фелектән артык бирделәр бер умарталар. Мин тәкъдим итәм менә монда шәшкә балы, әзрәк юкә балы и чип-чиста корабдай балы. Быел менә 5 елга бер тапкыр корабдай бал алдык. Бал ярминкәнең тагын бер стеле артында гына иде. Күпчелек бирде ит, сөт һәм яшелчә тәкъдим итте. 5 урында бәрәңге алырга була. Сатучына карамастан бөтенесе дә бердән бәя итә. Килограммы өчен 25 сум. Сатып алучыларга килгәндә, базарга карый бәяләр түбәнрәк диелмәтлеләр. Әйбер сайлаганда берәүләр бәягә игътибар итсә, икенчеләр тәмле искә кызыга. Купила лепешку, сливочное масло и какой-то мясной продукт. Пахнет очень вкусно, надеюсь, очень свежее. Ребята только привезли, видел, как разгружаются, поэтому поеду завтракать. Süt aldım. Temli süt sürüyorlar. Temli miyken bilmiyorum. Kaymağı var şimdi. Eyber bik ne aldım, bavur aldım mene. Mene vak soğan karab yürüm yuğalı.
вак суган кирәгие. Бик күңелле, бик әйбәт әйберләр күп икән. Әле булай булыр димәгәнем, бүген булыр дип уйламаган идем. Упаковкасына карыйм, чистасына карыйм инде. Булай әйберләр инде бауырлар бит инде алар. Бүген алып килгән кичә суйганнар чиста әйбәт. Колабыз беренче тапкыр бөтен Россия кеше шәһәрләр бәйгесендә катнаша. Бәхет елмайса, Әлмәт су саклагычы территориясе төзекләндереләчәк. Бәйге кысаларында биредә мөһим чара узды. Ул күргәзмәдән гыйбарәт булды. Әлмәт су саклагычы территориясенә килүчеләр әлеге урынның үсемлекләре белән таныша, суда кемнәр яши икәнне белә алды. Оештыручылар җирле кешеләрнең хатирәләрен дә урнаштырган. Мәдәни төрлелек Әлмәтне яхшырта торган кешеләр турында да сөйләделәр. Күргәзмә Бигәш урамы янындагы күпердән ипподромга кадәр урнаштырылган. Ул төрле стендлардан гыйбарәт. Анда хатирәләр, мәдәни оешмалар, кешеләр турында мәгълүматлар һәм архитекторларның концепциясе дә урнаштырылган. Оештыручылар аның мөһимлеген ассызыклый. Кешеләр килеп, биредә планлаштырылучы үзгәрешләр белән таныша, QR-код буенча узып, үзләренең фикерен дә калдыра ала. Бу шулай ук мөһим, чөнки бик кыен төрле күп кешенең фикерен җыю, бу бик уңайлы булыр иде. Сез монда киләсез, карыйсыз, ничек архитекторлар планлаштыра бу урынны төзекләндерергә, һәм шунда үзегезнең фикерегезне җиткерәсез. Бәлки менә балыкчылар урыны кирәктер монда, яки менә әниләр өчен анда коляска белән узу мөһимдер, яки ниндидер берләшмә бардыр бу территорияның. Шуңа күрә рәхим итегез, сезне көтәбез. Күргәзмә белән параллель кешеләрнең төрле тарихларына гыйбарәт булган шәһәрләр театры форматындагы спектакль променадта узды. Кешеләр узышлый карта төзи. Хатирәләр картасы төзи. Анда менә җыелган кешеләрнең төрле тарихлары һәм кешеләргә тәкъдим ителде карта, һәм алар ничектер прогулка исследований форматы дип атадык без аны. Кешеләр бара һәм менә Әлмәт су саклагычы территориясен үзләренә үзләштерә һәм шулай тикшерәләр аны. Ул механика буенча кешеләр колакчыннар кия, телеграм-каналга керә һәм аудиоларны тыңлап бара. Әлеге чара социаль театрның яңа юнәлеше булып тора. Ул шәһәрләр белән эшли һәм Әлмәттәге мөһим сорауларны аңлый. Театр кешеләрне сәхнәгә генә түгел, әйләнә-тирәдәге тормышка да җәлеп итә. Да, у нас вот такая карта. Мы делаем отметки, какие-то интересные вещи. Картада тамгалар куябыз. Су саклагыч турында яңа әйберләр белдем. Югыйсә үзем монда еш булам. Территориябыз тагын да матур булсын иде. Планны күрдем. Ул искиткеч. Я когда-то видела план. Вот он прекрасен. Әлмәт су саклагычы территориясендә узган чараның мөһимлеген һәркем аңлый. Чөнки бәйгедә җиңгән чиракта әлеге территория төзекләндереләчәк. Вода — это всегда такая жемчужина в городе, которую однозначно надо для людей открывать. Су һәр чак шәһәрнең инҗе мәрҗәне булып тора. Һичшиксез кешеләр өчен аны ачарга кирәк. Сәнәгать шәһәренә бигрәк тә табигать белән бердәмлек бик мөһим. Чарага килгәндә шәһәрнең төрле креатив индустрияләре белән таныштыручы стендлар бик ошый. Стенды с описанием разных креативных индустрий города. Ознакай шәһәре төбәкне өйрәнү музеенда яшь археолог исемле чаралар циклы бара. Шәһәр һәм район балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр биредә төбәк тарихы белән археологик казылмалар белән танышалар, кызыклы уеннарда катнашалар. Шундый чараларның берсендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Хәрәкәтне, уенны үз иткән елтыр күзле сабыйларның музей экскурсоводы Гөлфия Мустафина каршы алды. Археология залында алар өчен зур экскурсия үткәрде. Биредә алар археологик казылма байлыклар белән таныштылар. Монда менә бу мамонтлар безнең районыбызның, беләсезме, нинди авылларда яшәгәннәр булганнар. Урсай һәм Такшуган авыллары. Чарада 15-нче балалар бакчасында тәрбияләнүче 38 бала катнашты. Алар берничә төркемгә бүленеп шөгыльләнделәр. Беренче төркем комлык эшеннән казылма байлыкларны эзләп үзләрен чын археологлар итеп хис итте. Икенче, өченче төркемнәр Татнефть гранты нигезендә булдырылган интерактив такталарда шөгыльләнде. Давай, почисти. Так, почистите-ка. Чистим. Так, честно. Да, чтобы понятно было, что это такое спева. 4-нче төркем кул моторикаларын ныгыту күнекмәләре алдылар. Балалар шулай ук зур экраннан кызыклы мультфильм карап хозурландылар. Яшь археолог, юный археолог исемле мероприятиялар циклы дәвам итә. Алдан язылу буенча безнең инде шәһәребезнең, районыбызның балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләребез бирегә, музейга килеп, үзебезнең, төбәгебезнең тарихы белән танышалар. Һәм инде археологик казылма байлыклары белән танышалар.
Әлбәттә, без кичкенә нәниләребезгә иң беренче чиратта менә безнең бу инде залыбыз табигать һәм археология залы дип атала. Шушында без кичкенә генә экскурсия үткәреп чыгабыз. Мондый чаралар уздыру балалар өчен бик файдалы, диде Алтын балык балалар бакчасының татар теле тәрбиячесе Илсөяр Шәрипова. Фикерләүләрен тирәнтен ошырга мөмкинлек бирә. Буга таба да минем уемча без музей белән эшчәнлекне дәвам итәрбез дип уйлыйм. Башка балаларның, башка төркем балаларына да алдагы эшләрендә музей эшчәннәренә, хезмәткәрләренә зур уңышлар. Балалар бакчаларының зурлар һәм мәктәпкә әзерлек төркемнәре өчен мондый чаралар алга таба тагын да үткәреләчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нефтяникның Сибир турнесы югары хоккей лигасының иң көнчыгыш ноктасы Ангарскта башланды. Ермак белән узган кичәге матчның беренче периодын командалар исәпне ачмыйча тәмамлый. Уенның икенче 20 минутлыгында тамаша башлана. Хуҗалар керткәннән соң әлмәтләр 3 төгәл ыргыту белән җавап бирә. 3 алка кертүгә безнең командага 7 минут тирәсе вакыт җитә. Тәнәфескә командалар 2-3 исәбе белән китә. 3нче период беренчесе кебек актив уза, ләкин алкалар керми. Нефтяник серияны җиңүдән башлый. Иртәгә 25 октябрьдә Әлмәт хоккейчылары Красноярскның Соколы белән уйнаячак. 16 октябрьдән 22-сенә кадәр Чебоксарда юниорлар арасында бокс буенча ярышлар уза. Турнирда илебезнең 87 иң көчле спортчысы катнаша. Үзенең авырлык категориясендә Әлмәтнең физик культура колледжы студенты Илдан Шингараев 2нче урынны яулый. Егет Дивон бокс клубында һәм Юность спорт мәктәбендә Раджив Низамеев, Сергей Бормутов та шөгыльләнә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.